Гаиләдә кичтән тавыш чыкты. Кискен сүзләр әйтеп ташланды. Онытылды гүя сөю хисе. Әллә нидән генә башланды. Иртән ирнең эшкә китәсе бар. Ә йөрәген тырный әрнү хисе. Юктан гына гауга чыкканын да төн эчендә ул аңлады төсле. Хушлашмыйча ир ишекне япты. Карап алды тәрәзәдән өйгә. Белсәләрме шул чак киткәнлеген аның мәңгегә. Хатын торды, идән, керләр юды. Өй җыештырды, ашын пешерде. Үзе һаман күңеленнән әрнеп кичәгене искә төшерде. Озакламый ирештән кайтыр. Эндәшмәскә кирәк үзенә. Гаебен аңлап гафу үтенсен. Карамам да шунсыз йөзенә. 6 тулды. 7, 8. Ишек ябык. Бусагыда тынлык. Йөрәк тибә әллә нигә ярсып. Бу вакытка кадәр кайда булар? Шул чак тышта ыгызыгы купты. Кычкырыш һәм үкереп елау. Күрше малай тыны булып сөрән салды. Шахтыда шартлау. Кыска гына шушы бер сүздән меңелешкә телгәләнде йөрәк. Ул моңарга әзер түгел иде. Юк, ышанмыйм. Исәндер ул, исән. Йыгылатыра урам буйлап чапты, кайнар яшьләр булды үпкәсен. Кичәге төн багыр итен телде. Эх, белсәм ниләр көтәсен. Иртәгесен ниләр көткәнлеген әгәр кичтән белгән булсалар. Карак сыман, кинәт килә үлем. Сөю көткән чакта бусага. Якыннарны юкка үпкәләтмик. Бер көнлек бу дөнья, бер мизгел. Эндәшмичә калган сүзләр авыр. Зәңгәр күкләр каргышларга сизгәр.